Hürmetli dostlar, мен бүгін де Казан шәһәренең военкоматларының берсендә колонкадан татар җырлары агыла. Халык үз якыннарын узата. Җырчы Иркә дә үзенең кадерлесен узата икән. Иркә, синең ирең дә китә бугай. Әйе, китә. Кайчан алдыгыз повестка? Берничә көн элек. Син бу көннең килүен көттеңме? Сиздеме күңелең? Көтмәдем. Бер тамчы да көтмәдем. Артур әйтмәде дә ул миңа сразу икенче көнне генә әйтте алгач та кич белән алган төне буена әзерләнгән миңа әйтергә иртә белән шундый тыныч кына килеп мин инде бик нык сораган идем Аллаһ Тәгаләдән бу хәл булмасын дип балалар да бар бит әле. Әле бит мин әзерләнәм. Ул үзе әзер инде. Балалар әтиләрнең киткәнен ишеткәч Без киткәнен төгәл кая киткәнен әйтмәдек, бик матур итеп Артур аңлатты. Армиягә дагы кешеләр тегендәрәк киттеләр, инде армиягә киткән кешеләрнең урынына кеше кирәк. Монда буш калды, шуңа күрә бу служить иткән ират кеше һәм безнең яклар өчен менә шулай булышырга барам дип матур итеп аңлаттык. Тегеләр точнымы дип сорадылар инде. Без матур итеп елмайып, позитивта аңлаттык. Вроде бы кеше әйтмәсә генә инде болай балалар тыныч, икесе дә кичкенә балалар. Белгәнегезчә, сезнең ирегез хәрби хезмәттә булган инде. Сез кайсы войскада хезмәт иттегез? Морская пехота, Калининград. Ничә ел элек кайттыгыз армиядән? В 2009-м пошел, в 2010-м пришел. Нәрсәләр алып китәләр үзләре белән хәрби хезмәткә менә күбесе рюкзаклар белән? Медикаменты, нижнее белье побольше взял. Термобелье. Ну, телефон кнопочный. Все, ну по мелочи. Много барахла уж тут не брать. Иркә, син үзең тәмле әйберләр пешереп, иреңнең рюкзагына салдыңмы, нәрсәләр пешердең? Без 2 көн аша өстендә генә булдык. Минем әнием дә килгән иде. Артурның әнисе дә килгән иде. Минем әйткәнемчә, минем Артур шундый кеше. Аңа менә куймәл дисәң дә кирәк түгел. Миңа әз генә барсын да алды. Аннан соң бәлки мин әйтәм, бернди җаен табыр без китмәскә дигәч тә. Ират сүзе бер генә була. Әйдә син хатын кысылма инде. Дигәч мин инде дәшмәскә булдым. Әйтегез әле, авылларда бит инде менә мин кичә генә булдым Арча районында, бик елап узаталар менә. Кичә генә алганнар повестка, бүген узаталар дигән кебек. Ничек киенергә дә белмиләр, әниләр елый, бәлки үзегезнең хәрби кеше буларак, сез инде безнең яраткан җырчыбыз буларак үзегезнең нәсихәтләрне бирсәгез иде. Бу хәлдә беренче чиратта ничек көчле булырга, ничек сабыр булырга? Миңа көчне, безгә көчне әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә бирә. Артур үзе дә хукуклы инде. Аннан соң ират кешенең тыныч булуы, ират кешенең көчле булуы менә шундый вакытларда сынала дип әйтәсем килә. Мин үзем дә шаккаттым. Ул безгә еларга да вакыт бирмәде. Һәр вакыт уен көлке, һәр вакыт анекдот куяндыр, ниндер әйберләр уйлап табып безнең моңсу нотага кертмәде. Барыбызга да миңа бигрәк тә ышандырды, обещать итте. Мин кайтам диде. Син ничисең? Мин кайтам, барам да кайтам. Җиңәбез дә анда, нәрсә эшлибез, эшебезне эшлибез дә. Мин әйләнеп кайтам диде. Әйтегез әле, менә күп кеше кача дип әйтик, китәләр. Менә син хәрби кеше буларак мондай кешеләрне аңлыйсыңмы, егетләрне? Некоторых можно понять, у кого не знаю я. Когда вижу, что
на границах там есть тысячи людей, здоровых пацанов, здоровых парней, а уходят многие с болезнями, ну, вот возвращают. Мне как-то странно это. Кто действительно служил, и здоровые парни, ну, нужные люди, которые есть, как раз таки, вот они нужны, а уходят многие не по своей воле. Мне Ирке менә киткәндә юл дұғалар укыйлар, үзләре белән дұға җибәрәләр. Сез нинди дә булса шундый бер чара кулландыгызмы? Кемдер ипине тешләтә, калдыра яртысын? Беренчедән минем ирем намазда. Субханалла, машалла. Ул өйрәткәннәрне һәм әби өйрәткәннәр. Мин намазда дип әйтмим үземне. Намазда түгел, мин белгәннәремне укыйм. Балаларыбыз да белгәннәрен укый, шуңа күрә хәзрәт безгә теге үзенчә шулай булды, безне тынычландырды инде. Аның белән дә сөйләштек. Иң үтә торган дип әйтим инде, шуны шутка белән әйтте ул дұгалар. Хатынныкы дирнең хатынныкы һәм инде балаларныкы икән. Шуңа күрә без бөтенебез, әни дә, мин дә, балалар да белгән дұгаларыбызны укып, артырны позитив нотада көтеп торачакбыз. Хәзергесе вакытта күп җырчылар җырлыйлар солдатлар янында. Шулай бит менә сез киләчәктә уйлыйсызмы, бәлки 2 көн эчендә башларыгызга уйлар да килгәндер шундый үз программаларыгыз белән ТНРга барырга? Әлегә минем башымда бүгенгесе моментта гаиләм, ирем. Бу минем профессиям һәм миңа хөкүмәт биргән исем бар. Әгәр дә шундый әйберләр кирәк була икән минем яктан, минем беркайчан да каршы килгәнем юк. Әгәр дә мин ничек тә булса егетләребезгә ярдәм итә алам икән, хәлемнән килгән барсын да эшләячәкмен. Рәхмәт ясын сезгә әңгәмәгез өчен. Иркә, сиңа сабырлык, ә иреңнең сезнең исән-сау әйләнеп кайтуын теләп калабыз. Аминь. Чтобы тоже родители слышали, да, и родственники, родители тоже, потому что мы разговаривали сейчас, да, у ребят вопросы были, чтобы вы тоже понимали, как бы, чтобы они знали, что я это говорю, после того, как они их там примут, о том, что они призваны по мобилизации. Все эти кредиты должны приостанавливаться, несете туда. Что касается детей, создан штаб мэром города Казани. Штаб, будет телефон горячей линии. Будем мы, никто никого не бросает. Мы тут. А, нормально. Нормально. Давай, удачи. Thanks.